Сездә хәзер мин шушы шигыремне яңа ел котлавы белән 2018 елда язган идем. Сезгә шул шигырны укып күрсәтәм татарча. Котлы булсын яңа ел. Туган илемә идел йортка телим. Дуслык, байлык, шатлык, тынычлыклар. Алга атла туган телең белән бергә. Киләчәгең булсын уңышлы. Язмышлардан узмыш булмаса да, тотып бәхет дигән ачкычны, яңа елның яңа капкаларын шатлык белән тартып ач син аны. Ач син шыгырдатып шул капканы, бәйрәм керсен һәрбер йортка өйләргә. Яшигәле шушы матур көннәрдә. Хыял, уй фикерләр быел чынга ашсын. Аллах бирсен озын гомер, тыныч тормыш, исән саулык, бәхет һәркемгә. Күкләр аяз, дөнья тыныч, илебез иркен булсын. Кайгы хәсрәт ишек какмасын. Шәфкатьле булсын авыр вакытта да. Шатлык чәчеп яшә татар халкым. Бер кайчан да кайгы сине тапмасын. Узган елның 15 августта язылды шушы шигырь. Яшә татар дип атала. Яшә татар. Батыр гырур булып, башыңны иймә яугар кавымга. Yüz yoluna bas, кыйбалаң тугры. Иманлы бул дәвер-дәвергә. Яшә татар, мескен булып түгел, даның чыксын ерак илләргә. Яшә үз илеңдә көчле булып, ватаныңда татар җиреңдә. Җитте баш ияргә усалларга. Алар әллә бездән артыкмы? Туган телең сиңа маяк булсын. Татар әллә төшеп калган калдыкмы? Барча халык синнән үрнәк алсын. Данлы бөек безнең чал тарих. Батырханнар безгә дәүләт кырган. Туган телсез яшәү ярамый. Иссәләр дә безне алга татар. Төрле дингә, телгә бүлгәләп. Яхшылыкка омтыл, матурлыкка, иркенлеккә, иреклеккә бергәләп. Тагында бер шигырем бар. Ул 2018 елда язылды. Яшәсен туган телем дип атала. Катлаулы дөнья каршында яшәсен туган телем. Чиксез төрки даласында тел биргән безгә белем. Шул телемдә туган илдә бик күп җырлар язылган. Бала чактан ишетелгән, йөрәгемә сызылган. Татар теле, болгар телем, күп телләрне яклаган. Татар теле, кыпчак телем, зур телләрдән калмаган. Алтын Урда ханнары урысларны яклаган. Ливон, Тевтон гаскәреннән дошманнардан саклаган. 100 телләргә бүлсәләр дә, бетмәсен газиз телем, бетерәбез дисәләр дә, яшәсен туган телем. Туганнарын үтергән, күзле булып сукыр булган, дошманнарын күрмәгән. Патша безне таламасын, илебезне таратып, мөселманнар дуз яшәсен, бер-берсен яратып. Бу дөнья бит мәңге түгел, киләбез дә китәбез. Раббың бер Аллах, Пәйгамбәрең Расулуллахи саллаллахи Мөхәммәд. Кемгә тамук, кемгә җәннәт, анысын Аллах белә. Кыямәтнең киләчәген кеше дигән адәмгә изге Коръәннән сүрә. Туган илең Идел, Болгар, Эфе, Урал җирләре гөлчәчәккә күмелсен, булмасын һич тиңнәре. Усал кулын күтәрмәсен, тагут сиңа тимәсен. Дошман сине җиңәлмәсен, гаскәр белән килсә дә, үзенә үзе каһар суксын, үзе кирсен кабергә. Безне татар монгол дип кимсетәләр усаллар. Ислам динен кабул иткән безнең төрки болгар бабалар. Онытма туган телеңне, халкыңны, ватаныңны. Белем биргән, кечен түккән укытучы апаңны. Исеңдә тот батыр бала. Сине сагынып яратучы якын-якыннарыңны, дусларың, туганнарың синең. Чит җирләрдә торсалар да, яратларда булсалар да. Матур яшәп, иркен булсын татар дигән халыкта.